Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмд сәна мактауларыбыз, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Гөселләнеп, тәһарәтләнеп, ай буена ураза тотып, ай буена тарвих намазларына катнашып, Ай буена Аллаһның рәхмәтенә ирешсәм иде дигән ният белән җиреп, ай буена, И Раббым, гөнаһларымны гафу кылсаң иде дип Аллаһ Тәгаләдән сорап, бүген шушы гаит көндә Аллаһның йорты, шушындый күркәм, матур, чиста, якты мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мөбарәк булсын гаетләребез. Мөбарәк булсын Аллаһ Субхана ва Тәгалә Безгә фарыз иткән Рамазан аен ураза тотканнан соң шушы шатлыкларыбыз. Аллаһ Субхана ва Тәгалә илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, авыруларга хәерле шифалар, тәүфиксызлыкта, динсезлектә, намазсызлыкта йөрүчеләргә Аллаһ Тәгалә күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры насыйп әйләсен. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, бүген безнең мәхәлләбездә, бүген безнең районыбызда, безнең шәһәребездә, безнең җөмһүриятебездә, безнең илебездә мусулманнар шушы кояш чыкканнан соң тәкбирләрне әйтеп, Аллаһ Субхана ва Тааляның рәхмәтенә ирешим дигән ният белән мәчеткә шушы гаит намазларына килделәр. Али радиаллаһу анһу Гаит көнне, гаит көнне бәйрәм итә. Каршысында каткан ипи. Күз алдыгызга китерегез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмдән соң калган шушы шәһриярлардан Амирул мөмининләр Каршысында каткан ипи, сухари. Шул вакытны килеп, Я әмирул мөминин, бүген бәйрәм бит, синең каршында каткан ипи генә дигән шикелле эндәштеләр. Әлхәмдүлилләһ, җәмәгать, карагыз. Бездә нинди муллык, нинди ризыклар. Ай буена ифтар иттек, ай буена сәхәрләр ашадык, ай буена бәйрәм иттек. Ие, һәрбер ифтарларыбызда шушы туй вакытларындагы шикелле ризыклар, муллык, бәрәкәт, әлхәмдүлилләһ, ачлык юк. Ә менә сахабәләр шушы каткан ипи белән, бер хөрмә белән, бер йотым сөт белән, бер йотым су белән уразалар тоттылар һәм дә шушы Гали радзиаллаһу анһу нәрсә диде? Әйе, каткан ипи. Әмма ләкин аль-яуму гыйдун ман кубила бил амси сиямуху ва кыямуху. Аль-гыйду ман кубила амалуху ва шукира сагъюху. Әйе, бүген бәйрәм. Ләкин кем өчен бәйрәм бүген? Әйе, ай буена ураза тоткан кеше өчен бәйрәм. Ай буена Аллаһ Субхана ва Таалагә сәҗдә кылып, тарвих намазларына катнашкан кеше өчен бәйрәм. Догалары кабул булган һәм дә Аллаһы Тәгаләдән сораган менә шушы зикер-тәсбихлары кабул булган бәндәнең бүген бәйрәме. Әйе, әлхәмдүлилләһ, уразалар тоттык. Бу елны бигрәк тә, бигрәк тә кайсы мәчеткә барсаң да, мәчетләребез тулы. Тарвихта булсын, ифтарда булсын, мәчетләребезнең янында яки мәчетнең үзендә ифтарлар үткәрелде. Күпме кешеләр килделәр. Араларында бәлки әле ураза тотмаган кешеләр дә килгәннәрдер, әзерәк ашап алыйм әле, тамак туйдырыйм әле дип. Алар да килсеннәр. Алар да булдылар, алар да безнең белән бергә ифтар иттеләр, ләкин бераздан соң алар да ураза тота башладылар. Кемдер әле беренче көннәрне тарвих намазына кермәгәндер. Әйе, кермәсен. Ишетсен азанны, күрсен шушы мусулманнарның тәртибен. Менә шушы мусулманнарның тәртипләрен күргәннән соң, бер-берсенәге булган мөхәббәтне, бер-берсенә булган шушы ихтирамны күргәннән соң, алар да шулар белән бергә намазга бастылар, әлхәмдүлилләһ. Шуның өчен дә, мөхтәрәм газиз кардәшләр, бернинди диндә, бернинди диндә юк шундый бәйрәм, ай буена, ай буена бәйрәм итү. Ай буена изгелек эшләү, ай буена мусулманнарга, мохтаҗларга ярдәм итү. Бай кеше мин бирдем дип сөенә. Ятимнәрне, мескеннәргә, тол хатыннарга, ятим балаларга бирдем, чыгардым зәкятымны, өлешемне, чыгардым сәдакамны дип сөенә, шатлана. мохтаҗлар, мохтаҗлар менә шуны алгач, әле менә тагы бер айлык ризыгым булды дип, алар сөенәләр. Күрше дип тормадык, туган дип тормадык. Әйе, хәтта кайбер урыс марҗа күршеләргә дә ярдәм иттек. Алар да күрсеннәр, вот такой должна быть религия, вот это ислам, правильная религия дип безнең динебезгә мәхәббәт салсыннар. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Көннән-көн мусульманнарның саны артып бара. Шушы мусульманнарның саны арту ул безнең җөмһүриятебезгә дә, Россиягә дә бу иминлеккә, тынычлыкка бер дәлил. Иншалла, шушы ислам Россияне дә саклап кала. Чөнки ислам нәрсә дигән сүз? Ислам сәлам дигән сүздән алынган. Сәлам нәрсә дигән сүз? Сәлам иминлек, тынычлык. Ассаламу алейкум, мир вам дигән сүз. Шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аль-муслиму ман салима аль-муслимуна мин ядихи ма лисанихи". Хакыйкый мусульман шул ул, аның теленнән дә, кулыннан да башкалары сәламәт булсалар. Әгәр дә теленнән дә, кулыннан да сәламәт булмаса, ул вакытны хакыйкый мусульман түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, уразаларыбызны тоттык. Төнге намазларыбызны укыдык. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бер кеше Рамазан аенда нәфил намазны, дополнительный, второстепенный нәфил намазны укыса, фарыз намазны укыган шикелле әҗерле, саваплы була. Фарыз намазны укыса, 70 фарызны укыган шикелле әҗерле, саваплы була, мөхтәрәм җәмәгать. Әлхәмдүлилләһ, яшь-яшь егетләр, яшьләр, кызлар, хатыннар сәгать ярым, икешәр сәгать хафиз кариның артында басып Коръән укыдылар. Башка вакытны әле ясига намазында имам загырак сүрә укыса, озынрак сүрә укыса, бигрәк зак укыды, долго читал сегодня дип әйтүчеләр дә бар. Әмма ләкин тарвих намазларында икешәр сәгать тордык, армадык, ләззәтләндек, үзебезгә көч җыйдык, энергия алдык. Шушы бер айда, Рамазан аенда алган энергиябез безнең калган 11 айга да җитәргә тиеш. Ничек итеп аккумуляторны әгәр дә заряжать итсәк, менә шулай җиткән шикелле. Чөнки бу тәкъвалык ае. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримендә ләалләкум таттакун. Ләалләкум таттакун. Шаять ки сез Рамазан аенда ураза тотып сәламәтләнерсез, бийер бавырларыгыз, сезнең үпкәләрегез рәтләнер дип әйтмәде. Ләалләкум таттакун. Шаять ки сез Аллаһ Тәгаләгә якын булырсыз, будете богобоязненным дип Аллаһ Тәгалә безгә вәгъдә итте. Менә шушы 11 айда, 11 айның берсе, 12 айның берсе Рамазан аендагы булган шушы ай ул безнең мәктәбебез, мәдрәсәбез. Үзебезнең ихтияри көч. Ихтияри көч дигән сүз силы воли. Кемдер тәмәкесен ташлый алмый, кемдер аракысын ташлый алмый, кемдер сүгенү, кычкырышуны, гайбәтне ташлый алмый. Ә Рамазан аенда туктале сабыр итим. Туктале, башка айларда күп сөйләдем, башка айларда күп эшләдем гөнаһларны. Менә шушы Рамазан аенда сакланып калыйм әле диде, шушы гадәткә кереп кала һәм калган айларны да яхшы булырга тырыша. Кайбер кешеләр Рамазан аенда гына тәмәкесен ташлыйлар, аракысын ташлыйлар яки зиналарын ташлыйлар. Ләкин ул андый кешеләр ул Аллаһыга итагать иткән, Аллаһыга буйсынган кешеләр түгел, Рамазанга буйсынган кешеләр. Дөрес, Рамазанны хөрмәт итә, әмма ләкин без бит Аллаһның колы, Рамазанның колы түгел. Рамазаннан соң да тормыш дәвам итә. Шуның өчен Рамазандагы алган тәртип, Рамазандагы алган үрнәк, гадәт, тәрбия безнең калган айларда да булырга тиеш, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Шушы сүрәнең Коръәндә Аллаһ Тәгалә Рамазан аенда сөйләгән сүрәдә нәрсә ди? Ва иза саалака гыйбади ганни фа инни кариб уҗибу дагвата даи иза даан фальястаҗибу ли вал юъмину би ләгалләһум яршудун. Кайбер вакытны ураза тотабыз, намаз укыйбыз, изгелекләр эшлибез. Уйлыйбыз, Аллаһ Тәгалә мине күреп тора микән, юк микән? Менә төне буе укыдым, төне буе Коръән укыдым, төне буе сорадым, сәҗдә кылдым, ураза тоттым, беркем күрмәгәндә ашамадым, эчмәдем. Аллаһ Тәгалә мине күреп тора микән, видит ли он меня или нет дигән күңелебезгә бәлки шик керәдер. Кемдер уйлыйдыр, тукта әле без монда ничә миллиард мусульманнар, бөтенсенең артыннан Аллаһ Тәгаләнең вакыты бар микән карап торырга? дип, күңеленә шушындый наданлыгы белән шундый шик керәдер. Шушы шик булмасын өчен, шушы сомнение булмасын өчен Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва иза сәәләкә гыйбади ганни. Әгәр дә минем колларым, если мои рабы спросят, минем турында ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Фа инни кариб. Минем турында Аллаһ Тәгалә сорасалар, әйе, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Инни кариб. Кариб дигән сүз якын дигән сүз. Я им очень близок ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә монда Рафаэль хаҗи миңа метр ярым булса, Аллаһ Тәгалә тагы да якынрак. Муен тамырына караганда мин сезгә якынрак ди. Уҗибу дәгъвата даи. Әгәр дә кеше сораса, ялмыйча, тәкәбберләнмичә, гыйбадәт кылганнан соң, ураза тотканнан соң, авыз ачканда, сәлам биреп намазны тамамлаганда, бәндә сораса, мин аның догасын кабул итәм, сорасын гына. Сорарга гына кирәк, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләдән. Ялмыйча сорарга кирәк. Хуҗадан сораган вакытта беләбез, бу менә шуны хәтлек кенә бирә ала. Президент шуны хәтлек кенә бирә ала. Теге бай кеше шуны хәтлек кенә бирә ала, и не более. Аллаһ Тәгалә бирә торган булса, ул хисапсыз бирә. Аллаһ Тәгалә биргән вакытта санап бирми, хисапсыз бирә, чөнки без нишләдек? Без Аллаһыга бирдек. Фазкуруни азкурукум вашкурули ва ла такфурун ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Фазкуруни азкурукум, сез мине истә тотыгыз. Сәламәт вакытларыгызда, көчле вакытларыгызда, гайрәтле, бай вакытларыгызда сез мине истә тотыгыз. Азкурукум, мин сезне истә тотырмын авыр хәлгә төшкәч, ди Аллаһ Тәгалә. Шуның өчен, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ белән алыш-биреш, купли-продажа, бизнес бара Аллаһ Тәгалә белән. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә безгә май, май яки ит, акча фәлән кирәкми Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгаләгә бездән нәрсә кирәк? Сәҗдә кирәк, гыйбадәт кирәк. Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун. Аллаһ Тәгалә әйтә, җиннәрне булсын, адәм баласын булсын, үземә гыйбадәт кылыр өчен генә яраттым. Сез гыйбадәт кылыгыз. Аллаһ Тәгаләгә бирегез намазыгызны, уразагызны, закятыгызны, фитраларыгызны, тиешле булган нәфакаларыгызны бирегез, мин сезгә бирермен, ди Аллаһ Тәгалә. Ә инде Рамазан ае бу бик зур мәдрәсә, бик зур бу сынау, бик зур испытание, школа. Күп кеше аны үти алмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримендә, хадисе кудусиндә әйтә: "Куллу амалин ибни Адама лаху илля саум фа иннаху ли ва ана аҗзи бихи." Адәм баласының һәрбер гамәле, ураз, намазы булсын, корбаны булсын, хаҗы булсын, бөтенесе дә үзе өчен ди. Мин Алла аңар тиешле булган әҗерен бирәм диде. Ләкин Рамазан аенда ураза минем өчен ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ради Всевышнего постимся. Уразамы син, ураза түгелме соң беркем дә әйтә алмый. Бу яшерен гамәл. Яшерен гамәл, уразамы син, ураза түгелме, беркем дә әйтә алмый. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә хисапны биргән вакытта да хисапсыз бирә аның әҗерен, савабын. Әлхәмдүлилләһ, намазларыбызны укыдык. Шушы намазларда, мөхтәрәм азиз кардәшләр, һәрберегезгә мәгълүм булган Фатиха сүрәсенә бер кайтасым килә. Кайбер вакытны вәгазьдә кеше кеше җыелган вакытта ниндидер тирән мәгънәле, ниндидер пәйгамбәрләрнең тарихлары яки анда фәрештәләр турында сөйләүдә хикмәт юк, чөнки елына ике тапкыр гына килүче кешеләр бар. Атна саен килсә, ул күп вәгазь ишетелә. Әмма ләкин елына ике тапкыр гына килгән кешеләргә исенә төшерәсем килә шушы Фатиха сүрәсендә. Бөтенебез дә шуны ятка белә торган, наизусть белә торган Фатиха сүрәсенең кыска гына мәгънәсен әйтәсем килә. Иң беренче Аллаһны мактыйбыз. Возвышаем, восхваляем Всевышнего. Бер хуҗа янына керсәк, бер патша янына керсәк, бер директор янына керсәк, керү белән бир дип сорамыйбыз бит. Керү белән бир дип сорасак, ул бирми. Керү белән аны хурламыйбыз, аңар начар сүз әйтмибез. Нәрсә дибез? О, как вы хорошо выглядите. Какой вы умный человек, как я вас уважаю, дип әйтәбез дә, аннан соң гына сорый башлыйбыз үзебезнең хаҗәтләребезне. Тегенең күңелен йомшартабыз. Әле бирәме, юкмы, йомшартып куйыйк. Аллаһ Тәгаләгә нәрсә дибез? Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Бөтен галәмне, Галәм дигән сүз бу вселенная. Планета Земля гына түгел, Юпитер, Марс кына түгел, бөтен галәмне тәрбия кылган Господь всех миров. Бөтен галәмне тәрбия кылган, шуны хәрәкәткә китергән, Айдан соң кояшны, кояшдан соң айны, йолдызларны, яздан соң җәйләрне, җәйдән соң кышларны, көзләрне китерә торган Аллаһы Тәгаләгә. Бөтен нәрсәне тәртипкә салган, хәрәкәткә китергән Аллаһы Тәгаләне нәрсә дибез? Әлхәмду. Мактау булсын сиңа. Восхваляем. Слава Всевышнему дип әйтәбез. Әлхәмдулиллаһи раббил аламин. Раббил аламин дигән сүз бөтен галәмне тәрбия кылган. Соңыннан Аллаһның сыйфатлары күп. Аллаһның 99 сыйфаты бар, без белгән генә. 99 эпитетов и имен Всевышнего. Его превосходство. Шуның берсе Ар-Рахман. Ар-Рахман нәрсә дигән сүз? Ар-Рахман җир йөзендә бөтен кешегә бер тигез карый. Кәференә дә, мөминенә дә, татарына да, чувашына да, агына да, карасына да, сарысына да, негрына да, кытайга да, бөтен кешегә бер тигез карый Аллаһ Тәгалә. Кемдер әйтүе мөмкин, менә мин намаз укыйм, ураза тотам, садака бирәм, Аллаһ Тәгалә миңа начар карый, менә теге намаз да укымый, зина да кыла, кеше дә үтереп йөри, ә ул бай, аңар Аллаһ Тәгалә бирә. Бар андый әйберләр. Табигый хәл, естественно. Аллаһ Тәгалә Ар-Рахман, бөтен кешегә бер тигез карый. Ләкин Ар-Рахим сыйфаты, Ар-Рахим сыйфаты Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә мөмин мусульманнарга, иншалла безгә үзенең рәхмәт күзе белән карап, безгә Аллаһ Тәгалә иншалла җәннәтен вәгъдә итә. Ар-Рахманир-Рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин ар-Рахманир-Рахим. Аннан башка бик күп сыйфатлары бар. Ул күрүче дә, ул ишетүче дә, әс-Самиг, әл-Басир, әл-Галим, әз-Зак. Аллаһ Тәгаләнең бик күп сыйфатлары. Ләкин основной, иң зур сыйфаты Ар-Рахман, Ар-Рахим. Шуның өчен бер кешегә Рахман дип әйтеп булмый, Рахим дип әйтеп булмый. Нәрсә дибез? Абдуррахман, Абдуррахим, Габдуссамад, Габдулкаюм, Габдулнасир һәм башкалар. Иң яхшы исем диде пәйгамбәребез, ирләрнең дә иң яхшы исемнәре, самые лучшие имена, где есть Абду. Аллаһ Тәгаләнең сыйфатына Абду куйсаң, Аллаһның колы дигән сүз. Абдуллаһ дигән сүз. Аллаһ дип әйтеп булмый бит кешегә. Нәрсә дибез? Абдуллаһ. Нәкъ шулай ук Абдуррахман, Абдуррахим. Ар-Рахманир Рахим, Малики яумиддин. Малики яумиддин, кыямәт көненең хуҗасы. Менә бүгенге көнебезнең дә хуҗасы Аллаһ Тәгалә. Дөньяга ихтиярсыз килдек. Ихтиярсыз килдек, не Аллаһ Тәгалә безне китерде, үзенең сәгатендә, үзенең вакытында һәм дөньядан ихтиярсыз гына китәбез. Үзебез теләгән вакытта түгел. Кемдер яшь вакытта китә, кемдер баласын югалта, кемдер олы яшьтәге әти-әнисен югалта. Әйе, карап тора, көтәбез, кайчан үлер икән, кайчан үлмәс икән. Без бездән түгел. Ул бәлки 10 ел яшәр авырткан килеш. Ә бәлки сәламәт җөреп тә шунда ук үлеп китәр. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләнең кулында. Бу дөньяның Малики яумиддин, кыямәт көненең хуҗасы да Аллаһ һәм бу дөньяның да хуҗасы Аллаһ. Моның соңында Аллаһ Тәгаләне олыладык. Ар-Рахманир-Рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин дип Аллаһны олыладык. Аллаһның сыйфатларын, качестволарын әйттек тә һәм нәрсә дибез? Инде хәзер сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһны мактаганнан соң, аның сыйфатларын әйткәннән соң, Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз нәрсә? Ияка нагбуду ва ияка настаин. Кайбер тәфсирләрдә язылган урысча тебе поклоняемся и у тебя просим помощи. Алай гына түгел, җәмәгать, только тебе поклоняемся и только у тебя просим помощи. И Раббым, сиңа гына гыйбадәт кылабыз. Бер кемгә дә гыйбадәт кылмыйбыз. Ни ташка, ни агачка, ни хатынга, ни балага, әйе, ни кояшка, ни айга, ни йолдызларга, ни утка, ни суга, бер кемгә дә гыйбадәт кылмыйбыз. Шушы ташларны, агачларны, кояшларны, йолдызларны бар иткән, хәрәкәткә китергән Аллаһ Тәгаләгә только тебе поклоняемся и только у тебя просим помощи. Кайбер диннәр саташалар. Кем сыерга табына, кем агачка табына, кем кулы белән ясаган потларга табына, рәсемнәргә табына. Субханалла, нинди бәхетле кешеләр без, җәмәгать. Без мусульманнар, нинди бәхетле кешеләр без. Без аларның берсенә дә тамыйбыз. Без маҗусиләр дә түгел. Әйе, без пот Потпараслар да түгел, огнепоклонниклар да түгел. Без шушы Аллаһыга гыйбадәт кылабыз. Ва ияка нәстәгыйн, һәм ярдәм сораганда да бер Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйбыз. Аллаһыдан гына ярдәм сорарга кирәк. Кемдер Аллаһыдан башка, башка кемнәндер, пигамбәрдәнме, шейхтанмы, әүлияданмы, әллә нинди байданмы ярдәм сораса, Аллаһ Тәгалә шуның кулына калдыра. Теге кеше үзе мохтаҗ Аллаһыга. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне белүче, бөтен нәрсәне күрүче. Бүген һәрберебездә бар айфоннар бар, гаджетлар бар, безнең үзебезнең адресларыбыз бар, үзебезнең номерларыбыз бар. Без кая җөрибез, нишлибез, кая безнең локациябез, теләсәләр бөтенесен дә белә алалар. Моннан 40 ел элек әйтсәләр менә шулай дип, беребез дә ышанмас идек. Инде адәм баласын берсе-берсен кая икәнен белгәнен, нәрсә сөйләгәнен, ничек настроениесен, бер әйберне сорасаң, Алиса, скажи дип, анда сиңа китерә рекламасын да, ниен дә. Нигә моны мисалга китерәм мин? Аллаһ Тәгалә күрүче, ишетүче, кая барганыбызны, нишләгәнебезне бөтенесен дә белүче Аллаһ Тәгалә. Шуның өчен дә, мөхтәрәм газиз кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безнең бөтен гамәлебезне, бөтен хәрәкәтебезне белеп торучы. Ләм ялид вә ләм юлад вә ләм якун ләһу куфван ахад. Аллаһыга тиң булган бернинди зат юк, нет ему равных никого. Менә шушы Әлхәм белән Кол һуалланы укыдык без. Фатиха сүрәсен һәм Ихлас сүрәсен. Ихлас дип атала. Кол һуалла Ихлас дип атала. Ихлас нәрсә дигән сүз? Искренность дигән сүз. Менә шушы Кул һуаллаһу ахад, Аллаһу самад дигән сүрәләрне, аятларны без ихлас белән укырга тиеш һәм Аллаһ Тәгаләне күз алдыбызга китереп, аның сыйфатларын без фикерләргә тиеш. Шунда намазыбыз тагы да көчлерәк була, шунда да Аллаһ Субхана ва Тәгалә безнең эшебезгә бәрәкәт бирә торган була. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, менә шушы бәндә әгәр дә биш вакыт намазын укыды икән, уразасын тотты икән, көче җитсә хаҗга барды икән, малы булса зәкәтен бирде, бирде икән, аннан алдын ла илаһа иллаллаһ Мухаммаду Расулуллаһ кәлимәсен теле белән әйтеп, күңеле белән дөресләде икән, ул кеше мөмин була, шул килеш үлеп китсә, ул кеше җәннәтле була. Әллә нәрсә дә кирәкми. Биш әйбер. Шуның иң беренчесе ла илаһа иллаллаһ Мухаммаду Расулуллаһ. Барыбыз да әйттек моны. Нет божества, кроме Аллаха и Мухаммед его, Мухаммед его истинный пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Әйттек, мусульман булдык. Әле күптән түгел бер урыс баласы безнең белән бергә җөреп, аралашып, күреп, безнең белән бергә ашап, намазлар укып, Икенчеме, өченчеме көнгә что надо сделать, чтобы принять ислам, диде. Кемдер аңар әйткән, сразу надо это сөннәт делать дип куркыткан бичараны. Кирәкми, анысы соңыннан. Иң беренчесе ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Шуның өчен без исламны сугыш белән, кылыч белән түгел, көч белән, куркыту белән түгел, бәлки дәгъват белән, хикмәт белән, сабырлык белән, ачык йөз белән, тәмле тел белән без бәндәләргә өйрәтергә тиеш. Әйтсеннәр, как надо сделать так, чтобы принять вашу религию дип әйтерлек булсын. Үз гомереңдә бер генә кешене, үз гомереңдә бер генә кешене исламга керергә сәбәпче булсаң, сиңа җәһәннәм хәрам була, җәннәт хәләл була, җәмәгать. Аның өчен мулла булырга кирәкми. Аның өчен чапан чалма киергә кирәкми. Аның өчен мөфти булырга кирәкми. Аның өчен хакыйкый мөселман булып, Аллаһ кушканларны үтәргә кирәк. Менә шушы Фатиха сүрәсе белән Кул һуаллаһ, Ихлас сүрәсе аны җитә дәгъват итәргә, вәгазь сөйләргә шушы җитә. Чөнки шушы Кул һуаллаһу ахад дигән сүз бөтен идеология христианнарның да, яһүдләрнең дә бөтен идеологияләрен юкка чыгара, чөнки без әйтмибез Аллаһның әтисе бар, Аллаһның улы бар дип. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләр, намаз. И Аллаһ Тәгалә безгә шушы иң беренче иман, иманнан соң, иманнан соң Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Намаз белән боера. Намаз. Күпме генә без үзебезне татар дип җөрсәк тә, күпме генә башкорт мин, үзбәк мин, мин таджик, мин кыргыз дип, я этнический мусульман дип мактанып җөрсәк тә, намазыбыз булмаса файдасы юк. Гади татар, гади үзбәк, гади башкорт кына булып каласың, мусульман булмыйсың. Чөнки бәйнәл абди ва бәйнәл куфри таркус салах. Кәфер белән мөминнең арасы нәрсә? Намаз. Әллә нинди зур эшләр эшлим, тегеләй итәм, мәчетләр салам, әллә никадәр теге изгелекләр кылам, корбаннар чалам, хаҗиларны, кешеләрне хаҗга җибәрәм дип изгелек эшләп җөреп тә, үзебез шушы салган мәчеттә намаз укымасак, үзебез шушы хаҗиларны җибәреп тә, үзебез хаҗга омтылып намазга басмасак, ни файда? Әүвәлү ма юхасабу бихил абду яумәл кыямәти ас-салах. Иң беренче кыямәт көнендә хисап кылына торган нәрсә, ул нәрсә? Намаз. Самое первое, что спросит после имана в судный день, намаз укыдыңмы? Намаз укымасаң, подожди, вот пусть пройдут намаз укучылар дигән шикелле. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, намаз, намаз диннең терәге. Намаз опора религии. Кем намазны мөкәммәл укыса, Аллаһ бәндә бөтдегә бөтен эшендә дә уңышлык бирә. Сабырлык бирә, байлык бирә, бәрәкәт бирә, күңел тынычлыгы бирә, күңел байлыгы бирә. Ул намазда ләззәт таба. Хатынында, балаларында, оныкларында, хоккейда, футболда, рыбалкада түгел, намазда ләззәт таба. Наслаждение будет находить в молитве. Шуның өчен, әлхәмдүлилләһ, менә монда сез намаз укучылар. Шушы намазны сез хатыннарыгызга, балаларыгызга, күршеләрегезгә, туганнарыгызга өйрәтегез. Үзегез җәннәтле буласыгыз килсә, аларны да җәннәткә тартыгыз. Намазның үзенең авырлыклары бар. Авырлыклары бар. Намазның бик зур авырлыклары бар. Бик авыр әйбер ул. Иннаха лакабиратун илля галал хашигин диде Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримендә. Ул намаз бик авыр нәрсә, ләкин күңелендәге иманы көчле булган бәндәгә ул намаз бик җиңел нәрсә диде. Намаз. Намаздан соң Аллаһ Тәгалә Рамазан аенда ураза тоту белән көчең җит, сәламәтлегең булса, сәфәрдә булмасаң, Аллаһ Тәгалә ураза тот ди. Карагыз, 17-шәр, 18-әр сәгать ураза тоттык. Кайбер җирләрдә 14-15 сәгать кенә тоталар. Әле җәй көннәрне безнең тагы 19 сәгать тә тотабыз. Әлхәмдүлилләһ. Ләкин беләбез без, беләбез, сәхәрдә ризык булды һәм ифтарда тагы да күбрәк ризык булганын беләбез. Алла сакласын ачлыктан. Ач кешеләр бик күп. Әле ач булсалар да бер-ике хөрмә белән дә ураза тотучылар бар. Аларга нинди әҗердер? Ә без лык итеп туйганчы ифтарын ашыйбыз, аннан да күбрәк сәхәрен ашыйбыз да, аннан соң җокыга да китә алмыйбыз. Шуның өчен хәтта уразада да әзрәк сакланырга кирәк. Әйе, Аллаһ Тәгалә безне ачлык белән сыный. Ә инде тагы да фарыз зәкят Рамазандан соң Аллаһ Тәгалә безгә хаҗны фарыз итте. Ансы кеше җитсә, сәламәтлеге булса, акчасы булса, хөкүмәт тарафыннан рөхсәт булса, хаҗга бар ди. Карагыз, хаҗ акчасы булса, сәламәтлеге булса, булмаса, Аллаһ Тәгалә нитә. Рамазан ае сәламәтлеге булса, сәфәрдә булмаса. Ләкин намаз берничек тә өстебездән төшми. Намаз берничек тә өстебездән төшми. Басып укый алмадың икән, утырып укы. Утырып укый алмыйсың икән, ятып укы. Тәһарәт алырга мөмкинчелегең юк икән, тәяммум сук. Ятып та укый алмыйсың икән, күзең белән булса да, ишарә белән булса да, Акимус салата ли зикри, ди Аллаһ Тәгалә. Намазны торгызыгыз мине искә алыр өчен, диде. Аллаһ Тәгаләгә бәлки ул хәтлек безнең сәҗдәбез дә кирәкмидер. Аллаһ Тәгаләгә вакыт җитте намазга дип искә алып, Аллаһ Тәгаләне олылау кирәк. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, без бик бәхетле кешеләр без. Без бүген монда килдек. Ай буена ураза тоттык. Ай буена тарвих намазларын укыдык һәм менә бүген без гаеткә җыелдык. Гает намазы укыганнан соң кайтабыз өйләребезгә. Балаларыбызны, җәмәгатьләребезне, туганнарыбызны, дусларыбызны тәбриклибез, балаларыбызга бүләкләрен бирәбез. Кемдер анда зиратка барып дога кыла, анда тәртипкә сала. Әйе, әлхәмдүлилләһ, әле кайбер гарәп илләрендә дә, кайбер мусульман илләрендә дә андый мөмкинчелек юк, бездә шушы мөмкинчелек булган өчен, булган шикелле. Аллаһ Тәгалә шушы патшаларыбызга да иминлекләр, тынычлыклар бирсен, күңеленә һидаят бирсен. Бүген менә бер мәчет ачыла. Залесный тирәсендә бер мәчет ачыла. Анда президент та була, мөфти дә була, шушы мәчетне салган кешеләр дә була. Бу түгелме шатлык? Президентларыбыз да мәчеткә җөреп гаетләр укыйлар, һәм дә үз бизнесменнарыбыз да мәчет ачалар. Менә шунда бәрәкәт. Бәрәкәт шунда. бер-беребезгә ярдәм итсәк, бер-беребезгә дога бирсәк, шуның өчен дә менә бу хәзерге минутта дога кыла торган минутлар. Аллаһ Тәгалә илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар бирсен. Авыруларга Аллаһ Тәгалә хәерле шифалар насыйп әйләсен. Тәүфиксызлыкта, динсезлектә йөрүчеләргә Аллаһ Тәгалә күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры бирсен. Җөмләбезне Аллаһ Тәгалә төрле бәла-казалардан, хәвеф хәсрәтләреннән, бала хәсрәтләреннән, сугыш афәтләреннән, ачлык хәсрәтләреннән, башка төрле фетнәләрдән, зәхмәтләрдән, сихерләрдән, колдуннардан, көнләшүчеләрдән Раббым үзе сакласын. Өйләнмәгән, кияүгә чыкмаган балаларыбызга Аллаһ Тәгалә хәләл күкрәге сөте имгән хәерле, игелекле, тәүфиклы бәндәләр насыйп әйләсен. Балаларыбызга Аллаһ Тәгалә укуларында, эшләрендә хәерле уңышлыклар насыйп әйләсен. Менә монда утыручы бар таҗиклар, үзбәкләр, кыргызлар, Кавказдан булган. Аллаһ Тәгалә шуларның ватаннарындагы булган туганнарына да саулык, сәламәтлек бирсен. Гаетләр мөбарәк булсын. Бер-берегезгә ярдәм итеп, бер-берегезне шатландырып, бер-беребезгә догачы булып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Ва акулу каули хаза ва астагфируллаһал гаффара ли ва лакум ва лисаирил җамагатил муслимин аль хадирин аҗмагин.